Исәнмесез, малайлар һәм кызлар? Охо! Бүген күрәм, сезнең янда әле әтиәниләр һәм кайберләрегезнең әби-бабайлары да бар икән. Ничек шәп! Гомумән, рәсем ясарга яратучы олысын һәм кечесен шаян рәссам барысын да сәламли. Без сезнең белән бүген, балалар, беләсезме? Кар кызы рәсемен ясарбыз. Кәгазьнең урта бер җиренә түгәррәк сызабыз. Бу кар кызының баш өлеше булыр. Шунда ук калфагын да киертеп куйыйк әле. Ә хәзер шәш толымнарын ясыйбыз. Кар кызы шәшен 2 толымга үргән. Икенчесен дә ясап куйыйк. Калфак астыннан да кар кызының шәчләре күренеп тора. Ә алар менә булай ясала. Инде хәзер кар кызының туынын ясарга вакыт җитте. Муйнын каплап тора торган бик матур тун киертик әле үзенә. Итәгенә таба ул киңәеп китә. Инде хәзер кулларын ясап куйык. Аңа без бияләйләр кидертербез. Икенче кулында шулай ук ясыйбыз. Аякларында киез итекләр ди. Тонында 2 төймә. Берсе зуррак, икенчесе кечерәк. Менә шулай. Күзләрен дә ясыйк әле. Күзләрен инде зур, матур. Бурны һәм елмайган авыз. Әлбәттә инде керфекләрсез булмый. Менә шундай мөлаем кар кызы килеп чыкты безнең. Калфагына да бизәкләр төшерәбез. Ул инде безнең буяганны көтә. Ә хәзер буй башлыйбыз. Кар кызының туны зәңгәр төстә була. Күп вакыт кар кызы я актан, я зәңгәрдән киенә. Мин мәсәлән менә зәңгәр төсне сайладым. Ул ачык булып күренеп торачак. Кыш бабаяны ерактан ук күрергә тиеш. Искиткеч, бик шәп булды. Киез итекләрен коңгыр төскә кертик. Ә чәчләрен һәм толымнарын кызгылт сары итәрбез. Кар кызыбыз җирән чәчле булачак. Бияләйләрен буямаганбыз бит әле. Әйдәгез әле аны зәңгәр төсле карандаш белән буйыйк. Миңа тагы кара маркер кирәк булачак. Аның белән бит уртасын билгеләп куям. Сары карандаш алам һәм битен буяп куям. Alt төскә бит уртасын һәм борын өчен буйым. Балалар, инде хәзер калфакны буярга кирәк. Кайсы карандашны сайлыйк? Яшелме, зәңгәрме? Кайсысы? Әйдәгез, без зәңгәр төскә буйык.
Тун төсендә булды, ничек матур. Карандашны басмыйча гына сыйграк итеп буясагыз да була. Бик матур булды. Хәзер инде калфакның бизәкләрен буйбыз. Ал төскә буясак, ничек булыр? Минемчә, бәйрәмчә булыр. Кар кызының якын дуслары чыршылар. Алар кар кызының ике ягыннан урын алсыннар әле. Менә шулай. Без аларның берсен сыйык яшелгә, икенчесен куе яшелгә буярбыз. Кәүсәләре әлбәттә инде коңгырт булачак. Кар кызына бик күңелле. Ул дусларын күреп шатлана. Аның шатлыгын уртаклашырга кар бөртекләре ява. Мин кара маркер белән, сез зәңгәр карандаш белән ясасагыз да була. Кар кызы яңа ел бәйрәмендә иң якын кунак. Ул әкияттәгедәй матур, шат күңелле, мәңге яшь, шиксез мәрхәмәтле. Безнең рәсемнән дә нәкъ шундый кыз карап тора. Ул әле үзе шаян да. Дуслар, без кар кызы белән сау булашабыз.